Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Сәмсіз, мен Биктау районы Әлдермеш ауылында туып үстем. Шунда ук татар мәктәбен бетердем. Әлдермеш мәктәбен бетергәннән соң Казанга күченеп килдем. Шунда күченеп килдем университетка укырга керергә. Казан дәүләт медицинский университетына. Ни өчен шундай зур адымга бардыгыз? Медицина ул бит инде зур җаваплылыкны сорый. Ни өчен нәкъ менә әлеге өлкәнне сайладыгыз? Инде кичкенәдән мин үземнең врач буласымны белгән идем. Әни минем акушерка, аннан фельдшер булып эшли башлады. Шул медицинаны күреп, шуның белән шул дөньяда яшәп үстем. Шуның бөтен әнинең пациентларында барлык әйберләрен күреп, шуннан инде үземне врач булачагымны белгән идем инде. Медицина өлкәсендә нинди юнәлеш буенча киттегез? Нәрсәне сайладыгыз? Уже университетка керер алдыннан ук үземне дерматовенеролог итеп күрә идем, косметолог итеп. Инде университетны бетергәнче үк түзеп тормыйча эшли башладым, чөнки бик үземнең өлкәмдә эшлисем килде. Һәм моңа туганнарыгыз, якыннарыгыз ничек карады сайлауга? Башта ул врач эше түгел диделәр. Аннан беренче кабинетны ачкач, аннан инде салонны ачкач, барлык мнениелар үзгәрде. Башкача карый башладылар. Үзләре дә монда киләләр. Аңлашылды. Менә хәзер тулырак медицина турында тукталып китсәк иде, медицина турында сөйли аласыңмы? Тулырак ул Казанда ни дәрәҗәдә үсеш алган? Бүтән илләрдә әйтик, яисә анда Мәскәүдә шул медицина белән чагыштырганда бездәге ничек айрыла, кайсы ягы белән айрыла? Инде Мәскәүгә күчеп киткәннән соң, күчеп киткәндә, менә Мәскәүдә мине иң акыллы кешеләр көтә дип уйлаган идем. Үзем авыл мәктәбен генә бетергәч, үзем авылда үскәч, мине Мәскәүдә бик уңган кешеләр көтә дип уйлаган идем. Тик Мәскәүгә күченгәч кенә аңладым, безнең Казандагы медицинаның инде зур именно дәрәҗәдә икәнен, безнең университетның көчле белем биргәнен уже аңладым. Мәскәүдә нигә түгел дәрәҗәдә ничек укытылган анда? Нигә? Мәскәүдә юк, Мәскәү зур бер шәһәр, бөтен күрше шәһәрләрдән килеп анда урнашалар, белем алырга киләләр, шуңа күрә анда акыллысы да бар, наданы да бар, шул бер Казанда кайный бөтенесе. Инде Казанда безнең университет турында әйтеп китәсе килә, бездә бик таләпчән укытучылар. Безнең укытучылар турында Мәскәүдә сөйлиләр. Шул Эдуард Закирҗанович турында, шул Калявич турында. Аларны шул самолетларда күргәндә, алар инде мине танымый, но минем шикелле аларның студентлары күп. Тик алар дөнья буенча бик известный врачлар. Аңлашылды. Шулай ук менә хастаханәләргә килгәндә, дәвалау ысулларына килгәндә, Мәскәүдә ничек тә, Казанда ничек әйтик, менә шул якны карасак?
Әгәр дә пациентларның күплегеннән карасак, Мәскәүдә күбрәк инде алар, потому что просто кеше күп булганнан. Шуңа күрә Мәскәүдә без төрле клинический случайлар күрә алабыз күбрәк, шуңа күрә Мәскәү опыт өчен бик әйбәт шәһәр. Казанда безнең Татарстан шул кадәр таләпчән үзенең зданиеларына, чисталыкка, пәклеккә, матурлыкка, шуңа күрә бездә матуррак и ремонтлар бик әйбәт больницаларда. Безнең дәүләт барыбер ничектер условия лучше создает для своих. Һәм шулай ук менә әйтеп китерергә кирәк, кеше гомере өчен мөһим булган операцияларны бит инде күбесен Мәскәүдә, анда Казанда да түгел, чит илдә ясыйлар, чөнки алар кыйбат, чөнки аларны монда ничектер ясарга омтылмыйлар, гел чит илгә җибәрәләр кешеләрне. Ничек уйлыйсың, бу нигә шулай, моның сәбәбе нәрсәдә? Һәм икенче сорау, ни өчен мондый алга киткән операциялар Казанда яки Россиядә дип гомумән итеп ясалмый? Әйтеп киткәнчә инде иң зур табиблар бездә күп әйбәт врачлар, тик оборудование җитеп бетми, условиялар җитеп бетми. Шуңа күрә табибларда эш түгел, именно здравоохранениедә, наверное. Шул чит илләрне әйтеп үтсәк, мин үзем менә израильский косметикада эшлим, и все-таки вот алар башкача бирә үзләренең. Аларга даже таможня шул кадәр көчле эшли, алар бернинди косметиканы үзләренең чит илләренә үзләренә кертмиләр и үзләренә чыгардырмыйлар да. Шуңа күрә бездә дә шулай эшлисе иде, потому что безнең косметологиядә шул кадәр күп препаратлар не зарегистрированы, шул Россиядә. И вот очень хотелось бы, чтобы шушы безнең косметологны чистартылар шундый препаратлардан, шул маскалардан бернинди польза бирми торган. Операцияларны дип әйтелгәнме, кыйммәтле операцияларны анда монда ясап булыр иде дип уйлыйсыңмы? Андай врачлар бар, ясый аларны. Минемчә, Татарстанда, именно Татарстанда, Мәскәү белән Россияга кертә алмыйм берничек тә Татарстанны, чөнки Татарстан ул совершенно икенче төрле бер дөнья шикелле минем өчен. Чөнки монда татарлар ул гомумән чиста, пак кешеләр и тырыш халык. Шуның өчен именно Татарстанда андый врачлар бар. Андый врачлар бар, шул минем укытучыларым. Шул кадәр каты требовать итеп сорап универ вакытында. Хәзер генә мин аны аңлыйм, шул кадәр тырышып безне укытканнар икән дип. Мәскәүгә күчкәч кенә. Чөнки безнең даже менә минем курстагы бөтен кешеләр белән сравнивать иткәндә, инде мин бөтен әйберне белеп килгән идем Мәскәүгә. Шуның өчен генә әйтәм, безнең Татарстанда андый табиблар бар. Не хватает только шул оборудованиелар и әзрәк, наверное, все-таки безнең помощи здравоохранения. Күпме тырышса да здравоохранение, все равно врачам не хватает шикелле бит инде, но барыбер мне хотелось бы, чтобы все новое у нас было, чтобы заводы именно производили у нас. Не в Германии, не в Корее, не в Израиле, бездә производить итә торган шундый заводлары булсын иде, чтобы у нас именно все это было. Шулай ук менә медицина буенча әйтеп киттең, син белгечләр әзерләүләр ни дәрәҗәдә җаваплы алып барыла. Без беләбез, шул мәсәлән КФУда бар, фундаментальная медицина дигән шундый бер юнәлешәйме. Казан дәүләт медицина университеты белән Косия белән аерыла ул, кайсында яхшырак әзерләр бәлки чагыштырып күрсәтсәң. Һәм син үзең шәхсән булачак медикларга кайсы илдә укырга тәкъдим итәр идең медицина буенча, кайсы белем бирү буенча алга киткән?
Мен илләр белән сравнивать итә алмыйм. Казанлыгын айта алам. Ул безнең Казан дәүләт медицина университетында бирелгән белем. Ул иң көчле белем дип уйлыйм. Чөнки Мәскәүдә бөтен кеше Казан университетларын мактыйлар. Шуңа күрә мин все-таки үземнең университетны тәкъдим итәр идем. Чөнки иң көчле укытучылар, именно опытлы укытучылар именно безнең университетта. Әгәр дә КФУ белән сравнивать итсәң инде, да, мин сравнивать итә алмыйм, потому что шул безнең укытучылар кайберләре хәзер КФУда эшли, Киселевда, допустим. Да, безнең анатомия заведующая как раз кафедры шунда укучында. Үземнең психолог минем шунда ук эшли, шуңа күрә мин алай сравнивать итә алмыйм. Но безнең университетта миңа ошый безнең факультетлар айрым булганы. Это дает, конечно, больше возможностей. Только поэтому. Һәм үзеңә килгәндә син кайсы өлкәләрдә хәзерге вакытта эшлисең һәм ни өчен менә шулар турында аерым тукталып китсәк иде. Хәзер инде 7 ел элек беренче курстан ук мин селекләр кую белән шөгыльләнә башлаган идем. Мәскәүгә иң беренче тапкыр мине әти җибәрде укырга. Студент вакытта мин шуның белән үземә тормышка акча эшләдем. Шуннан косметология курслары 5 ел элек үттем. Шунда ук кабинет үземнең ачып, шуны эшли башладым. Хәзер мин эстетическая косметология уже преподаю. Барсмет белән бергә без хәзер укыта башлыйбыз косметологларны и төрле оборудованиеларда эшләргә. Иң яңа оборудованиеларны Казанга алып киләсебез килә. Шуннан әзрәк кенә психологияны өйрәнәм. Һәм кафедрада дерматовенерологиядә көн сайын пациентларны принимать итеп, дневниклар заполнять итеп, обследовать итеп, давление мерить итеп, көннәр үткәрәм шунда, көне буе. Һәм менә аерым тукталып китсәк, бала булмау авыруларын ДЦП белән авыручыларны чыннан да дәвалап буламы ул хәзерге көндә? Менә алар бит инде еш очрый андый авырулар. Кешеләр, хәтта кечкенә балаларда да була. Бу кайдан килеп чыга дип уйлыйсың, сәбәпләре нәрсәдә? Һәм моны булдырмас өчен киңәшләр? Минемчә, барлык әйбер кешенең ничек тормыш итүеннән, төрле тәмәке, хәзер, алкоголь, алар барысы да бер кая китми, сорарга да кирәкми. Менә тартмыйбыз да, эчмибез да дип әйтәләр, нәселдән килгән бар күп заболеваниялар хәзер. Шуңа күрә диагностика һаман беренче урында тора. Һәрбер врач диагностировать итә, белергә тиеш. Шуннан соң гына без үзебез лечение выбираем. Менә селекләр белән шөгыльләнә башлаганда, шундый кеше ышанмаслык әйберләр булды. ДЦП кыз туры басып йөри башлады, операциягә алдылар. То есть бу минем процедурага кадәр алмаганнар иде аны вообще. Просто мышцаларны расслаблять итеп, без наконец-то операцияларга җибәрдек. Минемчә, хәзер инде мин университетны бетергәч, инде әйтә алам, врач үзе бик әйбәт физиологияны белергә тиеш, патофизиологию должен знать. Элек мин аны аңлап бетермәйдем студент вакытта, хәзер менә мин аны яңадан шул анатомияны, яңадан шул физиологияны алып, кына әйтә алам, все-таки можно вылечить. Только задача сейчас, почему вот платный клиникалар күбрәк безнең актуальный хәзер бүгенге көндә, потому что пациентны от начала до конца ведут. Бер үк врач аның белән прям бара. Как раньше семейные врачи вот существовали, алар хәзер менә керә башлады, яңадан семейный врачлар кайта башлады. Хәзер шул актуально була башлады.
И вот хотелось бы, чтобы вот шушы направление тоже әзірәк Казанда күбрәк развивать ителәр. Бала булма авыруларын шулай ук дәвалап буламы? Бала булмау аурулары беренче чиратта, конечно, медицинадан әзрәк отклоняться итеп, психологическое состояние еще женщины надо проверить. Анан хатын-кызларның шул тормыш иптәшләрендә хәзер иң күбе хатын-кызда түгел, иратта проблема бар дип статистика буенча да күбрәк дип әйтәләр. Шуңа күрә һәрбер яктан можно, но хотелось бы, чтобы безнең гинекологлар не поспешили ставить вот бесплодие, дип, бөтен төшенкелеккә бирелмәскә. Хотелось бы, чтобы психологические такие курсы создавались, чтобы безнең эчке яктан иң беренче врачның булыша алган эше ул эчке яктан пациентның күңелен юату. Пациентның инде шуннан соңына лечение назначать итеп, аны от начала до конца алып баруы кирәк. Шул. Ничек уйлыйсыз, бу ни өчен нәкъ түләүле клиникаларда күбрәк үсеш алган? Ни өчен дәүләт клиникаларында һәрбер дәүләт клиникасында да андый табибны очратып булмый дип әйтеп була? Дәүләт клиникасында бар клинические рекомендации. Есть регламент больницы, правила больницы и, наверное, организация, фармкомпании, с которыми они сотрудничают, которые заставляют врачей назначать только вот определенные препараты. Лично я косметология белән шөгыльләнә башлаганнан бирле мин уже эшли алмыйм алай. Мин все-таки все пытаюсь иң яңа препаратларда эшләргә, иң яңа препаратларны монда Казанга алып килергә. Даже вот терапевт булып эшләгәндә дә мин аны уже аңлый алдым. Мәскәүдә ярты ел терапевт булып эшләдем, уку белән совмещать иткәндә. И юк, дәүләт клиникаларында нет возможности именно свободное какое-то вот свободное мышление, что ли, врачу, вот клиническое мышление. То есть есть правила, ты только по правилам. Кайбер препаратлар просто мы знаем, что они действуют, одно лечит, другое калечит. Вот, к сожалению, и это надо учитывать. Косметология өлкәсенә килгәндә, ул матурлыкны яратучы ханымнар проблемалары булган кешеләргә карый дип беләм. Һәм сөйләп китә алмасам, нинди процедураларны халык хәзер еш һәм күп ясагандар. Миңа күбрәк киләләр үзләренең матурлыкларын поддерживать итәргә. Булай бик хәзер актуально все виды чистки лица, массажа лица, мезотерапия, биоревитализация. Хәзер әле генә вот бер ай элек кенә обучение үттем. Итальянская компания вот новый препарат монда привезли. И хәзер әгәр биоревитализацияны бөтен биткә эзләр калдырып эшләгән булсак, хәзер инде мин менә шунда обучениеләр үттем, 5 точка белән генә күренми торган итеп укулар эшләргә. Аңа хәзер да вот андый процедураларга киләләр, чөнки препараты все новые и новые. И они для поддержки естественной красоты. Сейчас косметология настолько продвинулась, что дает возможность именно сохранить свою естественную красоту, не подавляя свой иммунитет, не подавляя, наверное, свою красоту, не убирая все это, можно только поддержать. Актуально все, кроме силиконов и биополимеров, которые сейчас колят косметологи, которые вот прошли за 5000 курсы. Процедуралар кайсы ягы белән файдалы һәм кайсы ягы белән зыянлы, аларның
плюслар, минуслар? Мында инде һәрбір препаратның үзенең противопоказаниясы бар. Самое главное, врачның эше косметологический препаратның аннотациясын укый белү. Шул Автономов һәм Масленниковда обучение үткәндә, инде Мәскәүдә иң зур косметологлар считается. Шуларда әйтә иде. Безнең Россиянең проблемасы шунда ди, теләсә кайын препаратлар поставляйте алалар ди, продают ди, безнең косметологлар ди, косметологларны бөтен җиргә кадарга өйрәтәләр ди. Ачып аннотацияны берәргез укыдымы дип сорый бездән. Шуннан соң сорый. Жасмин, монда кем тагын эшли дип инде сезнең арада. Я говорю, бер кеше әле пока эшләми особо дип әйткәннән соң бик удивляться итә иде инде, то что опыт тоже самое главное дип. Препаратларны самое главное использовать по назначению. Главное по назначению и знать, куда колоть. Знание анатомии и места, остерегать сосудов, нервов, вот это самое главное. Если знать основу, то тогда уже не ошибешься. Можно не доделать что-то и незаметно что-то сделать, но пациенты никогда не простят то, как мы, главное не навредить, как Гиппократ айтқан, главное не навредить. Они могут потом тебе жаловаться, ты мне вот не сильно губы увеличила, еще что-то, но главное сосудларға, нервларға эләкмәскә кирәк. Организмға зияны именно зарегистрированный, әйбәт, яхшы, качественный препаратлар, аларның зияны бернинди дә юк. Медицина безнең тоже не будет производить именно для красоты такие препараты, которые вредят организму. Если только учитывать отдельные патологии, аутоиммунные заболевания или какие-нибудь хронические заболевания, как миопия, что-нибудь такое, то, конечно же, да, используем ботокс, встает под вопросом, потом встает под вопросом филлеры. Мы не имеем просто колоть филлеры тем, у кого там гипертиреоз, потому что просто филлер просто ты проколола, и одно сразу же рассосется. Это все надо знать и помнить, не просто зарабатывать на этом деньги, а действительно оставаться врачом при этом еще. Почему мы должны как раз-таки собирать анамнез, как настоящие врачи, косметологи, даже если мы косметологи, как настоящие врачи, терапевты собирать анамнез, только потом уже начинать колоть или что-то еще. Потому что любой пришедший к нам, к людям в белых халатах, это уже напротив нас все равно стоят пациенты, кто бы это ни был. Потому что если с кем-то что-то случится, мы обязаны помочь. И вокруг для нас все пациенты. Вот. Ой, миңа вообще самый кечкенеден иң картына кадар йөриләр. Мондый процедураларга я уж по назначению только беру. Әгәр яшь кызлар килсә, анда легкие процедуралар гына алабыз инде, өстен эшли торган. Аннан олы апайларыңа, конечно, үз яшьләрендә анда уже уколлар предлагать итеп була, потому что аларның эффективность зуррак. Шуңа күрә, әгәр килсә инде 20 яшьлек кыз ботокс сорап, аңа, конечно, мин кадый алмыйм берничек тә ботокс, потому что просто законно дөрес эш түгел. Вот, шуннан хәзер косметика шу кадәр яхшы, косметика белән дә бик әйбәт результатка килеп була. Шуңа күрә возраст не имеет значения. Главное уметь подбирать. Алар күпмегә озакка, никадәр озакка бара? Ул бөтен гомергә барамы, яисә инде период? Юк. Әгәр дә бөтен гомергә бара торган булса, андый препаратларда ул как раз таки безнең менә элекке бер 20 ел элек кенә бөтен кешегә силикон ката бетерделәр да. Хәзер операциялар эшләп тә удалитеп үзләренең матурлыкларын кайтара алмый кешеләр. Юк, препаратлар организм белән обрабатываться итеп чыгып бетергә тиеш. Это на это рассчитано все. И берез калдырмыйча.
Шуңа күрә все зарегистрированные препараты, они безвредны и следа не оставляют. Они должны как раз-таки уходить. Если, конечно же, препарат қала, препараттан ізлер қала, ол уже регистрация точно Россияда өтмей, и біздің қоларға барып жетішмей. Шул. Ярты бір елға қадар самый вот актуальный препаратлар ювидерим, соджидерим, олар бір елға хәлі жете, и бик чиста эшләнгән препаратлар, и вот алар все-таки мин һаман шулар белән кулланам. Психологик тайпылышлары булган кешеләр белән сез иңелек нәрсәдә булса инде процедура ясаганчы үзләре белән сөйләшеп карыйсызмы? Бу адымга риза булулары буенча менә сөйләшеп карыйсызмы үзләре белән, бәлки алар үзләренә нәрсәдер кертеп, нушат итеп шундый халәткә килгәннәрдер. Менә шундыйларда очрыйдыр инде. Әгәр дә сез психосоматический заболеваниелар турында әйтәсез икән, андай сразу күренмәй инде ул пациенттан. В основном даже бывает инъекцияларга шундый хатын-кызлар килергә мөмкин. И уже шупырт кына туктата башлыйсың андыйларны. Чөнки я үзең әзрәк инде как бы сиңа сөйләрлек булса, сиңа, конечно, тыңлыйсың инде. Әгәр дә булмаса, без просто безгә укытучылар безне хәзер өйрәтә, просто откажите. Откажите, потому что и дайте рекомендации именно тиешле врачка дип әйтәләр инде. Это, наверное, самое главное, потому что пациент үзе белмәскә дә может. Үзе белмәскә, потому что может просто обвинять, просто говорить, как обычно бывает, проблемалар, меня бер нәрсә не устраивает, дип. В итоге за этим стоит какая-нибудь глубокая депрессия. Конечно, мы обязаны это отправлять нужным специалистам. Я параллельно сотрудничаю и с онкологами, и с очень хорошим психологом, и с терапевтами, которые как раз-таки одновременно мы и советуемся, и отправляем друг другу как раз-таки рекомендациями. Вот. Сөйлеп турында да сөйлеп кетсәң, әйбәт булыр иде. Аның файдалы һәм бәлки зыянлы яклары да бардыр. Кемнәргә ярый, кайсы яшь һәм җенес кешеләренә, кайсы өлешләренә ясатырга ярый. Мин пиявкалар белән шөгыльләнә башлаганнан бирле, әле миңа 18 яшь кенә иде ул вакытта. Кеше бик ышанып та бетмәгән иде инде. Шул кадәр прям үзем пользасын алгач, мин травма алган идем биюдә. Шул травма белән операция эшләтмичә, отекларын һәм авыртканын бетереп, әни тоже әни шулар белән шөгыльләнә инде. Аякка бастым шулай. И кешегә шул кадәр донести хотелось, что да, җиткерәсе килгән иде шуларның булышканын. Самое главное анализлар. Анализларны проверять эту анемия, гемофилия, онкология, скрытые все какие-то аутоиммунные патологии, которым нельзя просто вот такие восточную медицину использовать, и вообще в целом ничего вот из косметологии тоже нельзя использовать. Шуларны, конечно, я всегда прошу общий анализ крови и коаграмму. Без них вообще никуда. Это вот я с самых первых курсов. Конечно же, вот минем они средний медперсонал, но у меня прям тәреп җибәрде. Bütün әйберләрне аңлатып, только анализлар синең яклаячак. То есть есть вот у тебя доказательства в руках, анализы правильные и все. Есть сертификаты. Главное, чтобы было разрешение всегда на работу и всегда врачның анализлар на руках и, конечно, информированное согласие пациента. Это вот самое главное. Врач в первую очередь должен защитить себя, потому что и пиявкалар белән, конечно, вот кеше, конечно, һаман мәрхәмәтле китә иде. Это вот такая область, которая просто вот всегда давала результаты. Может, потому что меня настолько изучила, что научную работу уже пишу по ним. Мин алар белән бик авыр пациентларны да торгызган бар. Инсультный у меня
7 ел элек инде клиникада 4 ел элек как раз 7 ел элек эшли башлагач, вот 3 ел булай эшләгәч клиникага урнаштым. Клиникада инсультные пациентки, у инсультной пациентки как раз таки рука просто висела. Мы добились того, что она кулы прям чувствовать итә башлады. Кулы селкенә башлады. Күзлекләрен салып просто уже нормально күрә башлады. И я к тому, что пусть все, это же неврологи должны, это все должны трудиться и дойти до результата. Ну, пусть без нам вот просто, пусть коллеги не боятся доходить до финиша, надо не поддавайтесь, наверное, безнең пациентларның төшенкеләренә карамаска кирәк. Прям куйдың үзеңә цель, шуның буенча бара кирәк. Потому что врач әйтте, врач сүзен тыңлап, ул эшләргә тиеш. Потому что барыбер анасың алар сиңа рәхмәт әйтә. Рәхмәт әйтмәсә, син үзеңнең эшеңне эшләдең. Самое главное. Килгәндә татарның үзенең дәвалау методлары булган мәгълүмат алганда. Белмисеңме ул хакта? Татарларның Дәвалау. Шук, миңа кажется, шук пиявкалар, әбиләр, бабайлардан бездән килгән әйбер. Бездә аны шу советское время как раз юкка чыгарып бетергәннәр. Шул Кытайда, Японнарда ул сакланып калган, тик ул бездән чыгыш. Мин аны өйрәнгәндә, да ул бездә бик каты использоваться иткән элек. Һәрбер авылда әбиләр булган шундый ук, шул селек куючы әбиләр. Тик анда әбиләр прям шул селекнең канын чыгарып, яңадан кешегә куя торган булганнар. Хәзер пиявкаларны как одноразовый материалга относить итәләр. Шуңа күрә ярамый, бер генә тапкыр куеп, инде утилизировать итәргә. Менә шул игә барып куеп җиргән апайларың да инде шулардан осложнение белән килгән кешеләр, и мин уже әйтәм, ягъни сез белмисез икән, говорю, стерилизация или просто утилизация турында бер нәрсә белмисез икән, лучше вообще куйдырмаска уж. Потому что это не доказательная медицина, шуңа күрә монда инде бик каты баловаться итә алмыйбыз. Хотелось бы, чтобы наука тоже изучала эту область. Вот. Менә сез Казанда да, Мәскәүдә дә торып карагансыз берничә ел, һәм чагыштырып китә алмассыз микән татарларга Мәскәүдә ничек мөнәсәбәт? Аларның ничек? Ой, татарларны бик Мәскәүдә уважать итәләр, яраталар. Чөнки берәр нинди компаниядә татар кешесе булса, ул прям выделяться итеп тора. Ул прям тырышып эшли. На 100% ул үзенең эшен эшләп бетереп китә. Мин бөтен татарлар турында әйтмим инде, но вот общее алганда шундый мнение калган татарлар турында. Инде обучениеларга килгәндә, анасын преподавать итә башлаганда инде Мәскәүдә миннән сорыйлар, син каян дип инде беренче килгәндә, Казаннан дигәч инде, о, татарка диләр. Шуннан просто вот сразу мнение үзгәрә. Казанлыларны бик яраталар Мәскәүдә. Казан ул шундый отдельный бер зур матур шәһәр итеп хәзер үзен позиционировать итә. Москва очень много говорит о Казани. Вот. Һәм киләчәк белән булачак яшь студентлар, медицина өлкәсендәге студентларга киңәшләрең, гомумән безнең халыкка киңәшләрең? Ой, вообще рәхмәт әйтеп үтәсем килә. Минем просто вот әти-әниме мине вот шул татар мәктәбендә калдырган өчен, что безне вот семьяда һаман татарча сөйләш дип әйтә иде әти һаман. Вот үзегезнең телегезне, үзебезнең телебезне сакларга кирәк. Мин инде Мәскәүдә просто татарча сөйләшер кешем юк. Монда кайткач мин прям туктый алмыйм. Шуңа күрә Казанны бик каты яратып, прям кайтып төшәм мин монда. Шуңа күрә, наверное, бөтен әйберне саклап, өйрәнеп яшәргә кирәк Казанда. Монда шул кадәр экология әйбәт, монда шул кадәр безнең телебез. Прям монда даже урамнарга
азан сіңген. Мен әнеге де сөйлеймін, азан сіңген урамнарда в Москве не так. Энергетикасы прям аның балқып тұра. Студентларға, наверное, элек үзім аңға бітірмеген әйбірлер бойынша да енді айтып өтесім келе. Ең бірінші база. База это анатомия, физиология и патофизиология. Аларны білсе, уже можно терапию спокойно изучать, неврологию спокойно изучать, потому что там вся система уже перед глазами. Шуңа күрә можно уже потом легче уже лечение подбирать итәргә калган пациентларын да алып барырга. Шуңа күрә учиться, учиться, еще раз учиться. Шул гына. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.